Татарстанда еш һөнәр осталары төбәк чемпионатының бірінші этабы тәмамланды. Онда катнашучылар 117 компетенция буенча ярышты. Шуларның 80-ші World Skills һәм 34-те World Skills юниорлар компетенциялары буенча осталыкларын күрсәтте. Әйтик, Мамадыш политехника көллиятендә яшүсмер егетләр мич эше буенча ярыштылар. Мамадыш районыннан безнең чираттагы репортаж. Печь должна быть функциональной. Мы, когда строим печь, мы от нее хотим что-то получить. Biz мич салганда алга төрле максатлар куябыз. Мич кулланырлык яхшы булырга тиеш. Кимдер анда тәмле ашамлыклар пешерә, кимдер өйне җылыта, кимдер мич янында җылынып ятарга ярата. Мич моторда булырга тиеш әле. Студентларның иҗат җимешләре берничә критерийга җавап бирергә тиеш. Уку биремендә күрсәтелгән үлчәмнәр яссылык, горизонтальлек, төгәллек саклансын, башкарылган эш күз явын алырлык булсын. Приезд был очень сложный. Беренче көнне каушадым, авыррак булды. Ярышларда җибәрдем, озаграк салынды. Гомумән ярышлар кызык, файдалы үтте. Мичне койда төзү мөһим түгел, ул бары тик бердәм халыкара стандартларга туры килергә генә тиеш. Беренче курс студенты Рөстәм Газизовның эше эталонга тулысынча туры килә. Тик мич чыгарганда барысында кагыйдәләргә туры китерүдән тыш, бармаклары эчендә борчылырга туры килгән аңа. Чтобы у меня все было ровно, чтобы я не забыл ничего. Барысы да үз урынында, кирпечләр тигез өйләргә, бер нәрсә дә онытылып калырга тиеш түгел. Техник кагыйдәләрне дә үтәргә кирәк. Берничә йөз кирпеч җитәрлек күләмдә катнашма, төзелеш коралы. Мич эше компетенциясе буенча биремне үтәү өчен кирәк булган бар нәрсәләр менә шулар. Мич чыгаруга студентларга 3 көн бирелә. Теләгән һәркем катнаша ала. Иң мөһиме теләк кирәк. Мәсәлән, Эдуард Антонов үзе автомобильләргә техник хезмәт күрсәтү һәм ремонт ясау юнәлеше буенча укый. Иң башында авыр иде, чөнки ярыш бөтенесе борчыла. Егетләрнең барысы да үз эшләренә җитди карыйлар. Уку йортын тамамлаганнан соң алар үзләренә урын табачаклар дип билгеләп үтә экспертлар. Мич эше буенча имтиханда Мамадыш һәм Бөгелмә районнары студентлары катнашты. Иң яхшылары киләсе этапка барачак. Ания Габадуллина, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.